Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıqları, studiyada Çulpan Amiri, bizning bugungi çıkarılışta. Qozonga iltken yul, boshqalabizda uzuşu Rossiya İslam Dünyası Xalqaro iqtisodiy forumining 3-chi kuni neler bilan esda qolar? Respublikada maxsus harbiy operatsiyada qatnashuvchilarga gumanitar yordam to'plab jibaruv ishi davom etadi. İste, Homanda İste, Pitreç rayonunun Kun avulunda bor gümürlerin teatrga bağışlagan Tatarstanның xalq artistlarının isimlerin мәңгеләштерделәр. Республикабыз башкаласында Россия İslam Dünyası Xalqaro iqtisodiy forumu davom etadi. Бүген масштаблы чараның 3-нче көнендә эшлекле программа башланды. Шулай ук алдагы көннәрдә дә дистәләрчә сессиялар, түгәрәк өстәлләр, килешүләрне имзалау каралган. Форумның төп мәйданчыгы булып Казан Экспо күргәзмәләр үзәге тора. Форум эшендә республика рәисе Рөстәм Миннеханов катнаша. Әлеге мөһим вакыйга 85 илдән һәм Россиянең 84 төбәгеннән 18 меңнән артык катнашучыны җыйды. Форумның төп максаты Россия һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең сәүдә, икътисади, фәнни, техник, социаль һәм мәдәни элемтәләрен ныгыту. Форум Россия төбәкләре өчен генә түгел, чит илләр өчен дә зур әһәмияткә ия. Форумның эшлекле программасы төрле юнәлешләрне берләштерде. Алар арасында халыкара хезмәттәшлек, икътисад, туризм, фән һәм технологиялар, хәләл индустрия. Инде берничә минуттан Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта Россия İslam Dünyası стратегик күзаллау төркеменең утырышы башлана. Казан Халыкара иqtisad форумы инде 15 ел дәвамында Россия һәм Ислам илләре өчен аралашу һәм хезмәттәшлек мәйданы булып тора. Россиянең икътисади мөмкинлекләре Russia Хәләл Экспо күргәзмәсендә тәкъдим ителде. Барысы турында тулырак алдагы язмада. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Казан форумында Ислам хезмәттәшлеге оешмасының 20 иленнән килгән яшь дипломатлар белән очрашты. Татарстан белән Ислам дөньясы арасында ел сайын товар әйләнеше һәм элемтәләр саны арта бара. Монда нәкъ менә яшь дипломатлар зур ярдәмче булырга мөмкин. Будущее за молодыми и то, что вот ваша активная позиция, участие вот в таких форматах, она будет неким хорошим подспорьем для дальнейшей вашей работы, но и контакты. Казан форумы кысаларында агросәнәгать паркында Казан хәләл маркет ярминкәсе ачылды. Биредә төрле ислам илләреннән милли гырыф-гадәтләрен чагылдырган сый-нигъмәтләр тәкъдим ителде. Аларны авыз итү һәм сатып алу мөмкинлеге булдырылган иде. Барлыгы бөтен дөньядан 4500-дан артык төрдәге товар тәкъдим ителде. Россиядә иң зур хәләл сәүдә мәйданчыгында ислам дөньясындагы әйдә баручы компаниялар җитештергән тиешле сертификаты булган азык-төлек, кием һәм башка товарларны күрергә мөмкин иде. Наш потенциал представлен на 7-й ежегодной международной выставке Russia Halal Expo. Это крупнейшая в России выставка экономического и научно-технологического сотрудничества регионов Российской Федерации и стран Организации исламского сотрудничества, которая представляет собой уникальное пространство для продвижения и развития бизнес-проектов, площадку для построения конструктивного диалога между участниками форума. Форум кысаларында Татарстанда коры җир ашлык хабы булдыру турында килешү имзалады. Имзалау тантанасы халыкара икътисади форум барышында узды. Форум кысаларында республика рәисе төрле ислам илләре башлыклары белән очрашты. Очрашу барышына яклар берничә юнәлеш буенча шул исәптән сәнәгать, сәүдә хезмәттәшлек мәсьәләләре буенча фикер алыштылар, мөһим килешүләр имзаланды. Форум үз эшен 19 майга кадәр дәвам итә. Динә Нәҗметдинова, Чулпан Амири, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Республикада махсус хәрби операцияда катнашучыларга гуманитар ярдәм туплап җибәрү эше дәвам итә. Әлеге игелекле эшкә өлкән буын кешеләре, мәктәп балалары да бик теләп кушылды. Әйтик, Кукмара районы халкы да бергәләшеп хәрбиләргә һәр төрле ярдәм күрсәтә. Теманың дәвамы алдагы язмада. Общими усилиями надо это победить. Если мы вместе не возьмемся, мы этот Запад никогда не победим. Кукмара районынан бу көннәрдә 27-нче гуманитар ярдәм белән йөк машинасы җибәрелде. Вот такие емкости.
Они очень востребованы для солдат, потому что... Менә шундый контейнерлар әзерләдек. Алар солдатлар өчен бик кирәкле, чөнки бүгенге көндә анда су җитми. Саклау өчен савытлар сорыйлар. Шулай ук аларны буш җибәрмибез, эшләренә төрле товар тутырабыз. Посылка эчендә азык-төлек, кием-салым. Ватаныбыз тагында торучылар агач материалларын да бик сырап ала. Брусы собрали, вот это 50. Әлеге брусларны алдык. Булары 50-га 100-ле, шулай ук 100-га 100-леләр дә бар. Бүгенге көндә бу иң кирәкле материалларның берсе, чөнки солдатларыбыз күченеп йөри, гел окоплар ясарга кирәк. Мәктәп укучылары да әлеге изге эштән читтә калмыйлар. Бүгенге көндә күп кенә мәгариф белем бирү учреждениялары 3D принтерда төрле җайланмалар ясыйлар. Вот такие фабы. Менә шундый фаплар алып киләләр. Аларның эченә төрле кайпылчыклар, пластиклар урнаштырыла. Аннан соң ул махсус капкач белән ябыла. Фронтка кирәкле әйберләрне җыюга Кукмара районының меңләгән битараф булмаган кешеләре кушылган. Динә Нәшметдинова, Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Батыр үзәгенә ай сайын Россия оборона министрлыгы белән контракт төргәтләгән 400-дән артык кеше килә. Яңа исемле Батыр батальонында хезмәт үтәргәтләгән берничә кеше инде мөрәҗәгать иткән. Алар өчен өстәмә социаль ярдәм чарасы да каралган. Оборона министрлыгыннан бер тапкыр түләнә торган 195 мең сум акча, контракт буенча хәрби хезмәткә кергән һәм Алга, Тимер, Батыр исемле батальоннарга юнәлтелгән бер тапкыр түләү күләме 360 мең сум тәшкил итә. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты каршында төрки халыкларының танылган шәхесләре исемен йөрткән мәгърифәт үзәкләре махсус кабинетлар ачу күркәм гадәткә үрелде. Бу көннәрдә Абай исемендәге Казак теле һәм мәдәнияте үзәген ачу тантанасы узды. Подарок от Казанского института в память этого события. Нәтиҗәле эшлекле аралашу достана мөнәсәбәт цивилизация тудыра дип язып калдырган фәлсәфи хезмәтләрендә киң кырлы шәхес Абай Кунанбаев. Чыннан да, халыкара хезмәттәшлекне үстерүгә галимнәрнең, фикер ияләренең һәм язучыларның керткән өлеше бәяләп бетергесез. Именно такие мыслители, которые определяют духовный мир. Абай Кунанбаевның иҗаты казак халкы өчен генә түгел, бөтен төрки мәдәнияте өчен дә зур әһәмияткә ия. Ике яклы хезмәттәшлек Россия һәм Казакстан халыкларының мәдәни һәм тарихи элемтәләрен ныгыта. Абайның үсешенә йогынты ясаган шәхесләр арасында татар халкының бөек улы Шиһабетдин Мәрҗәни дә барлыгы мәгълүм. Бу факт үзе генә дә шагыйрьнең безгә ни дәрәҗәдә якын шәхес булуын раслый. Миңа калса, һичшиксез әлеге вакыйга бүгенге Гумилев исемендәге Евразия милли университетының безнең базада ачылган үзәге ул безнең мөнәсәбәтләргә дә, фән, мәгариф өлкәсенә дә үзенең өлешен кертәчәк. Ондай болам кайта дип айтпагыз. Казан университетында 400-дән артык казах студенты укый. Яңа ачылган кабинет фәнни мәдәни чаралар үткәрү өчен аларга әзер мәйданчык. Енді арғарай байланыс болады. Ойлайм, татар халқына Казан Федераль университетіне көп рахметімді айтамын. Ачылышта катнашучылар өчен Абайның бердән-бер нөхсәдә сакланган хезмәтен күрүдә зур бүләк булды. Әлеге нөсхә инде бездә генә саклана Казан университетының китапханәсендә. Һәм әлбәттә без аны перчаткалар белән генә тотабыз дип әйтик инде, чөнки кешенең кулындагы төрле микроорганизмнар аның кагазы белән тәсиргә керергә мөмкин инде, шуңа күрә әлеге кагаз бозылмасын өчен, озаграк әлеге китап саклансын өчен без менә перчаткалар белән эшләтәбез. Казах мәгърифәтчесе шагыйрь Абай Кунанбаев исемен йөрткән кабинет филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының беренче катында урнашкан. Аны Казакстанның Казандагы баш консулы җитәкчелегендәге вәкаләтле вәкилләр сайлаган. Мен арман. Башка илләрдән консул булып килүчеләрнең көндәлек вазифаи эшчәнлектән тыш хыялында йөрткән, үзенә максат итеп куйган гамәлләре дә була. Абай исемендәге мәгърифәт мәйданчыгы ачып, минем хыялымны чынга ашырдылар. Татарстан хөкүмәтенә, Казан һәм Евразия университетына зур рәхмәт. Абай Кунанбаев сүзләре белән әйткәндә, тормыш булмаган җирдә камиллек тә юк. Филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында тормыш кайнап тора. Әлбәттә, бу үзәк белән генә шикләнмәячәкбез.
Монда 30-лап кеше керә ала, катнаша ала, утыра ала бу аудиторияда. Ләкин безнең актлар залыбыз да бар, башка зур аудиторияларда һәм мөмкинлекләребез дә бар. Без киләчәктә кирәк булган очракта ул бүлмәләрне, ул мәйданнарны да менә бу максатка ярашлы чараларны уздыруга бирәчәкбез. Биредә аның сирәк китаплары куелган һәм ул бикле тора. Әмма кабинет бер кайчанда ябылмасын, һәр вакыт ачык торсын. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Быел май аенда салкын һәм кар яву сәбәпле Татарстанның күпчелек районнарында уҗым культураларын кабат чәчү булмаячак. Бу хакта узган атнада Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында белдерделәр. Начар һава торышы бәрәңгегә һәм җиләк-җимеш үсентеләренә дә тискәре йыгынты ясаган. Скорость ветра достигает 6 метров в секунду, температура всего 1 градус. Монда температура һәм җил җирдәге дымны бик тиз парга әйләндерә, чәчүлекләр туңа. Агрономнар апрель аенда булган яхшы һава торышына өмет итеп туфракта җылы калган булырга тиеш дип фаразлый. Около 6 градусов для озимой пшеницы в пределах нормы. Булачак уңышның сакланачагын агрономнардан фәнни нигездә дәлилли. Находим точку роста. Не почернело, значит, состояние растения хорошее. Амбарларда быел да яңа уңыш булачак дип нәтиҗә ясалды Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының күчмә утырышында. Шулай ук шактый сабан чәчүлекләре әле тишелмәгән. Планлаштырылган 1 миллион 800 мең гектар чәчүлекләрнең бүген 754 мең гектар мәйданда чәчү эшләре башкарылган. Бу гомуми эшнең 42% дигән сүз. Май салкыннары нәтиҗәсендә 1 мең гектар мәйдандагы сабан культуралары туңды. Бу алай куркыныч түгел. Уңышка зыян килмәсен өчен беренче чиратта туфрактагы дымны сакларга кирәк. Некорневые подкормки. Без моның өчен төрле препаратларны кулланабыз. Кырлыктан кытылу өчен дә берничә алым механизм бар. Һава торышы быел начар булса да, без уңышсыз калабыз дигән сүз түгел. Барысы да яхшы булыр. Алдагы 2 елда да без яхшы уңыш җыйдык. Шуңа запаслар бар. Халык сынамышларына ышансак, май салкын булса, уңыш яхшы булачак. Ләкин сабан эшләре һава торышы начар булганга күрә шактый вакытка сузылды. Шуңа күрә кукуруз һәм карабыдай әлегә чәчелмәгән. Хәтта кар астында кырыс кышны кичергән җиләк-җимешләрдә май салкыннары нәтиҗәсендә зыян күргән. Елена һәм Дмитрий Санниковлар салкын көннәрдә җиләк-җимешләрен саклап калыр өчен махсус тукыма белән каплаганнар. Укрывать, только укрывать. Мероприятия как разжигать костры, но сейчас очень опасно, такая ветреная погода, это может привести к пожару. Узган ел җир җиләге июнь башында ук чәчәк атканы, быел апрель җылы килгәч, май башында ук чәчәккә күмелгән. Быел уңыш яхшымы, начар булырмы билгесез, аеруча алмагачлар һәм чияләргә тукталып узыйк. Вишни точно не будет и сливы не будет, потому что слива тоже, она как раз в морозы расцвела. И сейчас смотрю, там ничего нету. И с яблонями тоже будет проблема. Кырларда иң күп зыянны республиканың төньяк районнары, шулай ук Минзәлә һәм Актаныш районнары зыян күрде. А зимой культуры у нас выжили максимально. Сегодня пересел там не ожидается абсолютно вообще. Но вот есть переживания про вот эти вот 2-3-дневные, которые морозы были, за них, то, что они немножко зацепят у нас яровые культуры. Но это, если будет, это даже очень мизерный объем. Пока холод, картошку только буквально с одно хозяйство республики начало сажать. Готовность полная имеется и по семенам, по технологиям. Димәк, быел икмәксез калмыйбыз. Тулайым алганда көзге һәм язгы чәчүгә чыгымнар узган ел белән чагыштырганда 3 миллиард сумга диярлек арткан. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә 6 миллиард сумга якын акча, шулай ук техниканы кыр эшләренә әзерләү өчен кирәк булачак. Шунысы борчы, авыл хуҗалыкларында бүгенге көндә эшче куллар җитеп бетми. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Тиздән, ягъни 19 майда Татарстан матбугаты көне. Шул уңайдан Балык бистәсе районында яшәп иҗат итүче журналистлар, язучылар һәм яшь каләм әһелләре башкалабыз Казанга иҗади сәфәр белән килделәр. Әлеге очрашулар инде бер күркәм традициягә әверелде. Ә бу көннәрдә алар безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясының эшчәнлеге белән таныштылар.
Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясында кунакларны яратып каршылайлар. Бу юлы бездә балык бистәсеннән кунаклар. Без бүген Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең балык бистәсе районы буенча җирле делегация кунакка килдек сезгә. Безнең максат Татарстан дәүләт телекомпаниясының эшчәнлеге белән танышып, радио һәм телевидение тапшыруларын әзерләүен барышын карап, журналистлар белән, мөхәррирләр белән фикер алышу иде. Яңалыклар, хәерле көн Татарстан. Экскурсия барышында делегацияга студиябызның бөтен эшке ягы күрсәтелде. Алып баручы итеп тәхсис иттеләр үзләрен. Әлеге очрашу менә безнең телерадиокомпаниядә аларның шулай җыелып бергә килүләре бу безнең өчен зур бәйрәм беренчедән һәм икенчедән элемтәләрне ныгыту өчен һәм безгә тагын да ныграк, күбрәк, әйбәтрәк тапшырулар эшләү өчен бер җирлек булып тора. 10 кешедән торган делегация составында Алтын каләм журналистлар бәйгесенең балык бистәсе җиңүчеләре. Татар телендә каләм тибрәтүче яшьләр өчен биредә һәрвакыт ишекләр ачык. Яшьләр алар мавыгырга тиешләр. Бүгенге заманда бигрәк тә. Алар күбрәк мавыгала бит инде гаджетлар белән, компьютерлар белән дип әйтәбез без бүген, әйме? Ләкин журналистика белән мавыгучы балалар да бар. Алар булганда әле журналистиканың киләчәге үмите дип әйтергә мөмкин. Чөнки бу бүген килгән балалар арасында да булыр дип уйлыйм. Балык бистәсеннән моңарчыда Алтын каләм бәйгесендә җиңеп чыккан җегетләр, кызлар булды. Аларның күбесе бүген журналистлар. Балык бистәсеннән күп кенә мәдәниятебезне тотып торучы шәхесләр чыккан. Балык бистәсе районы гомербакый инде ул журналистларга данлыклы район. Алтын каләм конкурсында катнашучы балык бистәсе егетләр, кызлары бик күп. Менә безнең шушындай куйган күрәсе килгән ишек ул тапшырулар эшләнә, ничек дөньяга күрсәтелә икәнлеген, татар дөньясына күрсәтелә икән, без ничек инде аны оештырыла икәнлеген без белми идек әле. Бер күрешү үзе бер гомер. Шулай да киләсе очрашуларга кадәр. Миләүшә Мусина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Республикабызда мәдәният, сәнгать өлкәсендә күренекле шәхесләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан төрле чаралар үтә, кабер ташлары куела. Шушы көннәрдә Питрәч районы Күн авылында бар гомерен Галискар Камал театрында эшләүгә багышланган Татарстанның халык артисты Раушания Юкачеваның каберенә таш куелды. Авыл мәдәният йортына Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафиз исеме бирелде. Тулырак Питрәч районыннан Ләлә Зайнуллина репортажы. Раушания Юкачева кабере янына туганнары, Камал театрының бер төркем артистлары, хезмәттәшләре, авылдашлары җыелган. Рухына дуга кылып, аның турында истәлекләрне яңарталар. Кабер ташына Лена Шакирҗанның шигырь юллары уелып язылган. Нәрсәдер мондый матур, әни кебек булсын. Лүтсә апа миңа шигырьне җибәргәндә мин беренче тапкыр укудан аңладым. Ул шигырь менә нәкъ шушы, нәкъ әни турында. Һәм ул рәсемне миңа җибәргән чакта да миңа шул ук нәкъ ул әнигә туры килә дип бик шады. Бүгенге көндә дә истә әйтик, Зәңгәршәлдә чыкса булай булыр иде, бу спектакльдә чыкса булар булыр дип һәр вакыт уйнаганда, спектакль уйнаганда гел искә төшереп торабыз. Без инде Раушания белән күп уйнадык. Җегет белән кызын да уйнадык, ир белән хатынны да уйнадык, телевизорга да бергә төшкәнебез бар. Аннан инде иң истә калганы безнең Авылы Тагбай. Анда 6 серия без шул кадәр яратып уйнадык аны. Безгә куйган режиссерларга рәхмәт. Гел уйда, күңелдә, төшкә керә. Гримеркага килеп керер сыман. Барыбызны да тел селкетеп булыр сыман. Вакыт дәва яраларны дәвалый диләр. Әмма Раушания Юкачеваның югалту ярасы йөрәкне әле дә сызлата. Ул тамашачыларга Казан егетләре, Григорий кияүләре, Диләфрүзгә 4 кияү спектакльләре аша таныш. 40 ел сәхнәдә 30дан артык роль башкарган. Минем юатучым да булды. Авыр вакытларда ул миңа нык зур ярдәм дә иткән кеше, киңәше белән дә, үзенең менә шул көчле утлы рухы белән дә, холкы белән дә Рушания безгә бик җитми. Ничек дип әйтәм Рушания турында? Рушания ул безнең батыр йөрәкле кызыбыз иде. Курсташыбыз иң батыр йөрәкле.
Biz нәрсә эшләсәк тә безне Рушания ияртеп йөрде. Нинди бәйрәмгә әзерләнсәк тә, кая барсак та безнең Рушания алдан бара торган иде. Күн авылы мәдәният йорты хәзер Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов исемен йөртәчәк. Айдар Хафизов исеме бирелүелмә тактасын ашарга. Якташлары әлеге вакыйга белән бик горурлана. Безнең Айдар абыйга карата хөрмәтебез зур. Айдар абыйга илмә тактан ачуда катнашырга килгән Камал театр артистларына, авылыбызның авыл халкына олы ихтиярымны рәхмәт. Айдар абый бик нык аерыладыр бүтән безнең труппада. Җинкишеннән да ул бик белемле кеше иде, бик белемле артист иде. Һәм ничек дип әйтим, бик оригиналь кеше иде. Менә соңгы елларда без шок каткан идек аның умарталык белән мавыгы турында. Ул шигъриятны бик әйбәт беләдер, гомумән әдәбиятны беләдер. Беләгенә түгел, ул аны төптән, тирәннән аңлый иде. Мәдәният йортында урнашкан музейда аның турында мәгълүмат тупланган. Артист, режиссер Айдар Хафизов 50 ел гомерен театр сәнгатенә багышлаган. Ул татар театры тарихына актер буларак кирип калса, татар әдәбияты тарихында әдәби музыкаль кичәләр режиссеры булып кирип калган. Камал театры артистлары хезмәттәшләре истәлегенә концертта оештырган. Аны карарга мәдәният йортына барлык авыл халкы җыелган иде. Туган як үлгәннәрнең каберен дә, кадерен дә әнә шулай изге ядкәр итеп саклый. Ләлә Зайнуллина, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары өчен Питрәч районыннан. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Син мине сагынма, сагынсаң, җаныма табарлар яшьләрең. Син мине сагынма, бары тик мин сине сагынып яшәрмен. Син мине сагынма, сагынсаң, йокысыз үтәрләр төннәрең. Син мине сагынма, барыбер сагышта үтәрләр көннәрем. Син мине сагынма, томандай югалыр сөюең онтылыр. Син мине сагынма, тик ярсу күңелем гөлсиңа омтылыр. Мин килермен иртән кояш булып, мин килермен кичен ай булып, мин килермен үзелеп сагынганда, йөрәгеңгә синең май булып. Мин килермен сиңа яңгыр булып, кирфеңнән яшең юармын, җилләр булып исеп кайгыларың, ярсып таратырмын, куармын. Мин килермен күктә йолдыз булып, серләреңне аңа сөйләрсең. Мин килермен сиңа җырым булып, син җырымда мине сөярсең. Мин китәмен.